Эфирда атна информацион программасы белән Соба дулкыннары телевидениесі. Хәерле кич исәнмесез. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Урып җыю эшләре тәмамлану алдында көзге чәчү, терлек азыгы әзерләү дәвам итә. Районда чисталык буенча вазгыять ничек? Сорауга җавапны Диләрә Җаббарова эзләде. Көз белән бергә Кабак бәйрәме дә килеп җитте. Быел ул 19-нчы тапкыр үтәчәк. Хәзер барысы хакында да тулырак. Бойлар сабасында истәлекле вакыйга булды. Акбарс банк акционерлык җәмгыятенең Саба өстәмә офисы капиталь ремонттан соң хезмәт күрсәтә башлады. Ачылыш тантанасында катнашкан район башлыгы Рәис Миннаханов, Акбарс банк идарәсе җитәкчесе урынбасары Илфан Гобайдуллин, дәүләт секторы белән эшләү буенча директоры Эмиль Хайретдинов, ваклап сату бизнесының Казан үзәге җитәкчесе Наиля Халикова яңа форматтагы офис итеп үзгәртелүенә уңай бәя бирделәр. Биредә барысы да заманча һәм күңелгә хуш килерлек. Банк хезмәте күрсәтүчеләр барысы да бер залда эшли һәм аларны клиентлардан ниндидер пыяла барьерлар аерып тормый. Бу исә үзара ышаныч, күңелгә җылылык бирү, үзеңне уңай хис итү атмосферасы тудыра. Офистагы һәр деталь клиентларны тәэсирләндерүгә, бирегә яңадан әйләнеп керү теләге тудыруга юнәлдерелгән. Үз-үзеңә хезмәт күрсәтү өчен банкомат, мәгълүмати түләү терминалы куелган аерым зона булдырылган. Банк яңа төзелеш объекты булып 1999 елның декабрендә ачыла. Шуннан соң узган 23 ел эчендә бинада косметик ремонтлар гына уздырыла. Быел исә Ремсервис җәмгыяте реконструкцияга тиң капиталь ремонтны башкарып чыкты. Моның өчен беренче чиратта район Акбарс банк җитәкчеләренә зур рәхмәтле. Яңа форматтагы офислар ачылу, филиаллар челтәрен яңарту программасын тормышка ашыру дәвамы. Бина эче танымаслык булып үзгәрде. Бары тик яңа офис җиһазлары гына куелды. Территория төзекләндерелде. Алгы якка брусчатка җәелде. Ишегалды фасадына асфальт төшәлә. Барысы да клиентлар өчен. Халык соравын исәпкә алып, вакытлыча якындагы кибеткә күчерелгән банкоматны да алмадык, урынында калдырдык дип ассызыклады офис җитәкчесе Исхак Галиев. Район башлыгы Рәис Миннаханов исә һәр бүлмәне игътибар белән карап, күзгә ташланган җитешсезлекләрне кыска вакыт аралыгында төзәтергә кушты. Киләчәккә яңа максатлар, бурычлар куелды. Урып җыю эшләре тәмамлану алдында көзге чәчү, терлек азыгы әзерләү дәвам итә. Киләсе атнада икенче икмәк бәрәңгене алу башланачак. Сөтчелек буенча да районыбызның лидерлар рәтендә булуы сөенечле яңалык. Бу көннәрдә без ил күләмендә танылу алган Туктар югары технологияле роботлаштырылган сөтчелек комплексындагы эш барышы белән танышып кайттык. 220 башка исәпләнгән заманча сөтчелек комплексы 3нче елын эшли. Биредә узган ел бер сыердан 32 литр сөт савып алсалар, соңгы айда күрсәткечләр бераз түбәнәйде. Бу сыерларның ташлануы таналарның күпләп керүе белән аңлатыла. Хәзер продуктлыкны арттыру комплексның төп бурычы. Безнең комплексның үзенчәлеге шунда, ул Финляндия проекты буенча эшләнде. Аның аермасы бу ашату системасына бәйле инде. Ашату системасы бездә техника комплексның içine кермей, тыштан ашатыла. Бу инде фидвол исемле тәрәзәләр механизатор ярдәмендә автоматика белән ачыла. И механизатор инде шул миксер белән тыштан ашауны сала. Ашау инде бездә көненә 2 тапкыр керә. Берсе иртә белән, берсе кичке якта. 3 төрле рацион, дойны сыерларга бер төрлесе и 2 төрлесе хостыйга бүленгән. Әзер терлек азыгы бойлар сабасындагы үзәкләштерелгән иген кооперативыннан алына. Складларга пешән дә җитәрлек күләмдә урнаштырылган. Саламның күпчелеге терлекләр астына түшәләчәк. Үзебез инде быел менә хәзерге вакытта кукуруз силосы салып ятабыз. Бу безнең менә беренче чакырны савалар, ул 3000 тоннага алынган. Шулай икенче чакырнаган тутырыбыз дип уйлыйбыз инде. Бу чакырлан тутырлык басуда кукуруз массасы җитәрлек бездә. Шулай ук инде үзебезнең аска фермадагы тоналарга, шулай яшь бозауларга ашауны инде үзебез әзерлибез, үзебезнең силос, үзебезнең кукуруз белән, үзебезнең тегерман бар. Комбикорм машина тартабыз инде аларны. Терлекләрдә авырулар булмасын өчен даими профилактика кирәк. Малларның сәламәтлеге сагында Айнур Гыйлметдинов тора. Без үзебезнең практикада заманча алымнарны кулланабыз. Яңа төрле дарулар, препаратлар
яңарып тора. Һәрбер ел сайын антибиотиклар алышып тора, аларга чувствительностьлар сыерларның арткан сайын. Шуңа күрә хәзер антибиотиклар бик теге кулланылмый, сирәгрәк кулланыла. Күбрәк сывороткалар, шулар белән эшлибез. Комплекс биләмәсендә 2 айга кадәрле 80 бозау, 2 айдан 6 айга кадәр булган 120 баш бозау да бар. Нурфия Ганиева узган елдан бирле аларның иң кечкенәләрен тәрбияләү өчен кабул итеп алган. Моннан тыш аңа тагын берничә төрле вазифа йөкләнә. Мин шушы хуҗалыкта аскы торакта да фермада лаборант учетчик булып эшлим. Ансына инде 7 ел. Мондагы сөт исәбендә алып барам. Аннан шуның белән бирәттән шушы бозау торагында да эшлим. Шул ике эшне бергә алып барырга тырышам. Ничек өлгерәсез? Өлгерергә тырышабыз инде. Бергә ярдәмләшеп эшлибез. Зур эшләр хыяллардан башлана. Комплекста хезмәт куючылар да үзләрендә тәрбияләр өчен яңа таналар торагын төзү уе белән яши. Моның өчен мөмкинлекләр бар. Эшне башлап кына җибәрергә кирәк. Без Саба урамнарының чиста пөхтә булуына ияләнгән инде. Язгы чорда бистәбездә өр-яңа чүп контейнерларда урнаштырылды. Шушы көннәрдә безнең иҗат төркеме чүп салу урыннарының торышы белән танышып кайтты. Бойлар Сабасы бистәсе үзенең чисталыгы, чәчәкләргә күмелеп утыруы белән һәркемне үзенә тартып тора. Ләкин бу матурлык һәр даим карап, тәртипне саклап торганда гына туа ала. Төзелеш материаллары калдыклары, киселгән агач ботакларының чүп салу бункерлары янында аунап ятуы күңелне әрнетә. Район администрациясе вәкиле белән рейдка чыктык. Мәктәп һәм 1 май урамнары кисешкән чатка килеп туктыйбыз. Бәрәңге сабаклары тау кебек иелгән. Шул тирәдә яшәүче Тимергалиевлар бункерлар яз-көз айларында ешрак куелса, мондый күренеш күзәтелмәс иде дип саный. Чүпне теләсәнче күбесе ташлап китәләр, төнне ташлыйлар күбесе. Үземнеке бакчада тора һәр көндә. Бункерларны часты куйсалар, хәтта бер ай менә көзлектә бер ай торсалар дагы әйбәт булыр иде. Хәтта үч урамга бер дигәндә инде өстә урамга барып ташка белән ташлап була дигән сүз бит инде ул. Менә шулай ярдәм итсәләр шәп булыр иде ул вакытларда. Төзелеш чүп-чары, агач һәм үсемлек калдыкларын евроконтейнерларга салу катгый рәвештә тыелуы хакында еш искәртелсә дә, тәртип бозу очраклары бар икән. Көзге чорда гына да 24 беркетмә төзелеп, гражданнар административ җаваплылыкка тартылган. Ә бит үсемлек сабакларын бөтенләй ташламаска да була. Гагарин урамында яшәүче Фәния апа Сахабиева алардан бик яхшы ширемә әзерли икән. Аны нәрсәгә ташларга кирәк? Ширә ул, кирес була ул. Мин дә сәйгүнемдә. Гел үйіп барабыз біз ел сайын. Бір елында калдырмыйм, Аллага шөкер. Фәния апа менә үйіп куйгансыз, хәмендә киләсе елга әйбер утыртасыз, шуны да аңлатыгыз әле. Моның үстенә балчык салам да әйбәтләп, аннары кыяр утыртам мин анда. Су сибә ширеп, 1 грамм да калмый аның. Шундый әйбәт була. Нәрсәгә ташырга күпме көч кулланырга кирәгенә барыбер ташырга кирәк инде аны. Юк, бакчада гына ширтам, Аллага шөкер. Фәния апаның күршесе Корбангали абый да шул ук фикердә. Без урамыбыз белән ширмә ясыйбыз ди ул. Менә шул артка әзер киптеләр дәйме? Анда үйіп куям. 2 елга мәдәгән терс була. Үстенә басыга там и әйтмичә кабак утырам. Шәши битерәләр тәзә гайме. Бер көнне үзе барып бәләкәте пакет белән иттем бәрәне шу белән. Шуны кубла җыйдым. Аптырагач. Җирәнгеш, мин пешерәк тордым. Бункерларның куелу графигы түләү квитанцияларының артында күрсәтелсә, бик яхшы булыр иде дигән фикер дә җиткерделәр безгә. Контейнерны күбрәк итеп куярга ие. Менә Тукай урамында ничә урынга куела? Әмма анда 1, 2, 3, 4 урынга куела бу ел. Ну бит инде әзрәк тизләтергә була. Шушы кыш көнендә, яз көнендә инде бу бит башка вакытта түгел. Каенлы һәм Усманов урамнары чатында да хәлләр шәптән түгел. Намуссызлар каяндыр читтән бәрәңге сабакларын китереп аударганнар. Ә чүп салу урыны тирәсендә яшәүчеләр бункер куелганын көтә. Бәрәңге сабагы хәзерге вакытта пока бакчада. Шул контейнер куйганнарын көтәбез инде. Графигын бер көнне шул интернеттан карадык. Таба алмадык, может безгә таба алмаганбыздыр инде. Графигын таба алмадык без аны. Кайчан куяласы билгесез. Әлеге мәсьәлә буенча күп тармаклы җитештерү предприятиесе белән элемтәгә кирдек. Сорауларыбызга Саба районы буенча чүп программасы буенча җаваплы хезмәткәр Миләүшә Нәгыймова җавап бирде. Бункерларны язгы, көзге бакча эшләре вакытында ешрак кую мөмкинлеге бармы? Бу сорауны директор белән һәм ген директор белән сөйләшеп бетерергә кирәк.
исполняющий обязанности гендиректор белән, чөнки бункерлар безнең бит әле организацияларда да күп куела, хуҗалыкларга да күп куела. Шуңа күрә шул 1 ай ярым дип сөйләшенгән килеш бара пока. Шулай ук бункерларның куелу графигын яктырту мәсьәләсе дә борчый менә Саба халкын. Аны ятлау квитанциялары артында я булмаса аерым кәгазьдә һәрбер хуҗалыкка тарату мөмкинлеге юкмы? Яз башында шулай иттереп һәрбер кешегә, һәрбер өйгә таратылган иде. Менә көскене без аны Саба сайтына эләргә дигән карарга килдек. Бүген иртәгә Саба сайтында ул информация куелачак. Саба сайтында кичә барлыкка килде ул информация. Кызганычка каршы олы яшьтәге кешеләр сайтларга кирип интернет белән куллана алмаучылар да бар бит бистәдә. Шуның өчен, әгәр дә мөмкин булса, бу халыкның сезгә соравы шундый, түләү квитанциясе артына я булмаса аерым кәгазьдә бастырып, һәрбер хуҗалыкка таратсалар яхшы булыр иде дигән фикере бар халыкның. Ярар, без бу сорауны директор белән замген директор белән сөйләшеп бетеребез һәм уңай карар кабул итербез дип ышанып калам. Гадәти күз белән караганда бистәбез чиста. Күп тармаклы җитештерү предприятиесе эшчеләре дә гел хезмәттә, чүпләрне җыештырып торалар. Әмма чүп савытлары янында өелеп торучы үсемлек калдыклары тавыгына кимеми. Атна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. 90-95 яшын билгеләп үтүче өлкәннәр һәр вакыт игътибар үзәгендә. Олы юбилейларын билгеләп үткән көндә аларны район һәм җирлек җитәкчеләре тәбрикли, истәлек бүләкләре тапшыра. Узган атнада мондый хөрмәткә Бойлар сабасында яшәүче Минтахира апа Хаҗиева лаек булды. Безнең иҗат төркеме дә әлеге матур гаилә белән танышып кайтты. Бойлар сабасында гомер итүче Минтахира Габдрахман кызы Хаҗиева 90 яшьлек олы юбилее уңаеннан иң кадерле газиз кешеләре кызларын үзе янына җыйды. Бу көн хатирәләргә бик бай булды. Элекке фотоларда бик күп истәлекләрне уяттылар. Хәтер йомгагыда бик еракларга китеп сүтелде. Безнең балачак үзең беләсең инде. Имә шерик бәйрәм артыннан йөреп, шулай торып үскән балалар без. Әйберләрнең, ризыкларның берсендә кадерсен белгәннәр. Безгә инде сугыш вакытында туры килде бит. Яшь бала өнегә, менә мин 32нче елга. Сугыш вакытында туры килде. Көчебез җитсә дә, җитмәсә дә бардык, эшләдек. Минтахира апа өчен бу нигез бик кадерле. Монда алар тормыш иптәше Мөхәммәд абый белән 50 елга якын тигез парлы гомер кичергәннәр. Иптәшем сугышта 7 ел хезмәт иткән кеше. Дидем, аны аларны алыштырган кеше булмаган. Нигә? Булар инде безнең аралашмый торган кешеләр дә түгел инде. Алар фәлән тигән, шулай угрындылар, тигән мөнзиләсе юк. Ул сразу мин бардым. Минтахира апаны олы юбилей белән тәбрикләргә районның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова, Саба шәһәр җирлеге башкарма комитеты сәркатибе Нәркиз Мифтахова, район кулланучылар җәмгыятеннән Эльмира Идрисова килделәр. Юбилейга Россия Федерациясе президентының котлау открыткасын бүләкләр тапшырдылар. Минтахира апа барсына да олы рәхмәтләрен, ихлас теләкләрен җиткерде. Ул һәр яңа көнгә сөенеп яши. Мөхәммәд абый белән тәрбияләп үстергән, югары белем алырга булышкан 4 кызы да, онык-оныкчыклары да аңа яшәү өчен көч бирә. Гөлсинә һәм Рәсүлә Казан шәһәрендә гомер итәләр. Алар укытучылар. Рушанияләре инженер һөнәрен сайлаган. Фирдәүсләре исә биология фәннәре кандидаты. Ул уйлап тапкан үлән шәйләре күпләргә сәламәтлеген ныгытырга, яшәү көчен арттырырга ярдәм итә. Кызлар әти-әниләрен яратып, олы ихтирам хисләре белән сөйлиләр. Алар балалар таптылар, агачлар утаттылар. Безнең барыбызны иләр түздиләр. Тукай урамында в свое время безнең үй бик иң матур үйе. 53 елда өйләнешкәннәр, 54 елда мин тугам. 4 бала бакчага йөрдек. Мәктәптә укыдык. Шуннан Казанга укырга киттек. Бүгенге көндә без әнигә шуны гына телибез. Исән имин булсын, аңында булсын. Барыбызны да таный, барыбызның белән дә телефоннан дөрес итеп сөйли, үз аякларында йөри, шәйләрне куеп эчә, но инде ашарларга пешерә, иләрен җыштыра, һәрберебез чиратлашып кайтып йөрибез. Исәнлек, саулык әнибезгә. Минтахира апа гомерен гаиләсенә багышлап хезмәтендә дә алдынгы булган. Район кулланучылар җәмгыяте системасында эшләп лаеклы ялга чыккан. Ул шырларны хәтерләткән бик күп фоторәсемнәр сакланып калган. Алар гаиләнең кадерле ядкәрләре. Минтахира апа бүгенге көндә кызларының хөрмәтен, кайгыртуын, яратуын тоеп гомер кичерә. Һәм шушы кайгырту аңа яшәү өчен көч тә бирә.
6 сентябрь күні Бошқалабыз Қозан шаһарының пляж волейболы майданында татар тілінде сөйлеуші радиостанция коллективлары арасында традицион турнир уздырылды. Ярыш ел сайын радио хезмәткәрләренең очрашуын дүстәнә спорт бәйрәме дәрәҗәсенә җиткерү максатында оештырыла. Узган ел безнең Соба җирендә чемпион калган Биектау ФМ командасы быел волейбол сөючеләрне Казан җирендә кабул итте. Турнирда Тәртип радиосы, Болгар радиосы, Татар радиосы, Күңел, Дулкын, Нукрат дулкыннары, Биектау ФМ барлыгы 7 радио катнашты. Беренче уенда җирәбә буенча Биектау Соба, Нукрат дулкыннары Тәртип, Татар радиосы белән күңеллеләр сынашты. Дулкын, Күңел һәм Нукрат дулкыннары ярым финалга чыкты. Дусларча уен нәтиҗәләре буенча Мамадышның Нукрат дулкыннары командасы кубок иясе булды. Уен кагыйдәләре буенча турнирда җиңгән команда ярышны киләсе елга үзендә оештыра. Шулай итеп 2023 елда татар телендәге радиостанциялар арасындагы пляж волейболы буенча бәйге Мамадыш шәһәрендә узачак. Көз фасылы үзе генә йөрмәй. Ул безгә искиткеч ямьле, онытылмас кабак бәйрәмен алып килә. Быел бу чара 19-нчы тапкыр үтәчәк. Бәйрәмдә иң элек зур кабаклар үлчәнә, кабактан тәмле ризык пешерүчеләр ачыклана. Искитмәле композиция, фотозоналар карала. Һәм башка еллардан аермалы буларак быел төрле уеннар да булачак. Без сезне иртәгә 10 сентябрь көнне 13 сәгатьтә Сабаның үзәк мәйданында кабак бәйрәменең кадерле кунагы булырга чакырабыз. Алдагы минутларда исә узган елгы бәйрәм хатирәләрен искә төшербез. Гөлшат Галиәкбәрова сюжетта. Кабак бәйрәмендә әлеге яшелчәнең нинди генә төре, төсе, сорты юк иде. Кабактан ясалган эшләнмәләрдән күзләр камаша. Кабак бәлешен пешерүчеләрнең осталыгына шак катырлык. Иң элек мәйдан түренә бик зур кабак үстерүчеләр үтте. Комиссия һәр кабакны үлчәп, авырлыгын язып барды. Быел иң зур кабакны Мингәр авылында яшәүче Гариповлар гаиләсе үстергән икән. 18 ел дәвамында 61 килограммнан артык авырлыктагы кабак алып килүче булмаган иде әле. Ана үстерүенә сәзене. Вакытна суси бара кирәк. Бер-ике тапкыр чүбене утырга кирәк инде. Төп җаным хаттан калганы табигать үстерә. Менә бу орлыкны хәзер үзебездән сылыйлар инде. Миңа бер икенегенә бирәле, миңа бер икенегенә аны кемгә биреп бетерәсе булыр, үзе калырмы, юк алсын белмибез. Бу зур кабакның алдагы язмышына килгәндә, ул Казан шәһәрендә күргәзмәдә катнашачак. Аннан кайтса, Әхмәт Нур абый сораучыларга кабак орлыгын бушка бирәчәк. Мондый зур кабакларны Гариповлар гаиләсе алга таба малларга ошатачаклар. Кабаклар үлчәнә торган арада бәйрәмдә чыгыш ясаячак артистлар Казан шәһәреннән килеп җитә башлады. Быел бәйрәмгә Казан егетләре һәм үзешчән артистлар ям истәде. Бәйрәмдә катнашучылар, бәйрәмне тамаша итүчеләр дә көттөрмәделәр. Сәхнәгә Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, бәйрәмне оештыручы Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова күтәрелделәр һәм катнашучыларны сәламләделәр. Емді Саба яр буе ул көнне иң матур төсләр белән балкып торды. Ни дисәк тә, төсләргә иң бай ел фасылы көз. Бәйрәмдә катнашучылар әзерләгән күргәзмәләрдә дә көзнең бар матурлыгы, муллыгы чагылды. Байлар сабасында эшләп килүче балалар бакчаларының бәйрәмгә әзерлеге турында бик яхшы дип әйтү генә берни дә сөйләми. Аларның күргәзмәләрендәге матурлыкны, осталыкны, байлыкны үз күзләрең белән күрү кирәк. Кайбер мизгелләргә тукталсак, Бәләкәш балалар бакчасы коллективы робот кабаклар белән җәлеп итте. Кабактан эшләнгән эшләнмәләрдән дә күзләр камашырлык иде. Һәр балалар бакчасы кабактан 40лап төрдәге ризык кына әзерләгән. Bundan берничә ел элек беренче мәртәбә фотозонаны шоколад балалар бакчасы тәкъдим иткән иде. Хәзер алар берсеннән-берсе матур. Фотозонаны әзерләүгә хезмәткәрләр һәм әтиәниләр белән берлектә бик зур игътибар бирәбез. Бергә экспонатларны эшлибез. Аларны әзерләүдә балалар да, әтиәниләр дә, хезмәткәрләрем дә катнаша. Елдагыча инде без һәр елны үзебезнең ниндидер фантазиялар белән фотозона ясарга тырышабыз. Елдан ел яңалыклар кертәбез инде шул фотозонага һәм инде Саба халкын елдагыча фотозонага рәхим итеп каршы көтеп калабыз. Biz инде менә бүген елда үтә торган шушы кабак бәйрәменә җыелдык. Үзебезнең коллектив белән. Безнең максат инде бүгенге көндә шушы бәйрәмдә основном без үзебезнең бакчага әз булса да бюджетка акча кертү һәм инде үзебезнең кул эшләребезне, әтиәниләрнең кул эшләрен күрсәтү максатыннан шушы бәйрәмдә катнашабыз инде.
бәйрәмдә безнең бик күп кешене куйды безнең үзебезнең хезмәткәрләр һәм шулай ук әтиәниләр бик актив катнаштылар. Барчасына да зур итеп рәхмәт әйтәбез. Коллектив исеменнән алга таба да алар белән шушылай кулга-кул тотышып, матур итеп бергә эшләргә язсын дигән теләктә калабыз. Әле коллективка бик зур рәхмәт. Һәрбер эштә шундый bütün көчләрен, bütün күңелләрен биреп, үзләренең bütün барлык сәләтләрен җыеп, менә матур итеп бәйрәмгә әзерләнделәр, выставка әзерләделәр һәм шул вакытта инде пешкән әйберләр әзерләдек. Иң кызыксындырганы һәм иң инде безнең хәзер балалар бакчасында да балалар яратып шөгыльләнә торган. Безгә кирип китте бит инде робототехника һәм бу кабак бәйрәменә фәннәр елы буларак без инде шушы робототехниканы да кулланып сезгә яңа төрле халыкка күрсәтәсебез килде инде. Кабакны шушылай итеп тә безгә кунакка килә алганын бәйрәмгә. Моны эшләү котлаулы түгел. Менә зур кабакны инде минем үземнең төркемдә йөргән балалар белән әтиәниләр бердәмлектә эшләделәр. Без аның белән шөгыльләнәбез. Менә теге котлауларга инде ансы робототехника белән ансын үзем ясадым. Тел сагында торучы мәдәният хезмәткәрләре бәйрәмгә әзерләнү барышында бар фантазияларын эшкә җиккәннәр. Туган телебезнең бизәге булган белән ж хәрефләрендә зурлаганнар. Кабактан татар халык ашларының барсын да әзерләгәннәр. Кунакларны, жюрины җырлап биеп, бәлеш белән сыйладылар. Шыңар мәдәният йорты хезмәткәрләре кадәр юлаларны белүче, өйрәнүче юктыр ул. Аларның мунча да ягылган, бәлеш тә пешкән, шабата да түргә эленгән иде. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дигән гыйбарәдән чыгып, без менә шушындай бүген бәйрәмгә фотозона ясадык. Үзебезнең үткәнебез дә чагылсын, шушы күз төсмерләре дә керсен һәм инде кабак бәйрәменә әлбәттә кабакта монда зур урын алсын дип уйладык инде. Менә безнең монда патиссоннар, кабачкилар, кабаклар һәм инде шабата чынлап та шабатаны инде шундый ырым бар бит. Элеп куйсаң җиннәр, шайтаннар килми икән дип. Шуның өчен шабатада куярга булдык. Саба районының мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Захидуллин бердәмлектә көч, шулай булганда гына бәйрәм ямьле үтә дип исәпли. Аллага шөкер, без мәдәният хезмәткәрләре елдагыча бердәм бөтенебез бергә җыелышып, шушында мәдәният аланы ясадык. Кабактан төрле конфет, торт, пешкән әйберләр ясап алып килеп, алай гына да түгел, кабактан төрле күргәзмәләр ясап, кешенең күңелен күрәбез дип, үзебезнең күңелне күреп матур итеп килдек. Һәрбер быел бит инде белгәнебезчә туган телләр елы. Туган телләр елына багышлап, шулай ук коронавирусны да искә алып, бөтен хыялны эшкә җиңеп, бик зак 2 ай дәвамында хыялланып шушындый алан ясап килдек. Аллага шөкер, мин зур рәхмәтле үзебезнең хезмәткәрләргә шушындый зур эшне башкарып чыгалганыбыз өчен. Бәйрәмдә шулай ук социаль учреждениялар, мәсәлән, Курсабаш коррекцион мәктәбе, югары утар балалар йорты интернаты, лесхоз кортлар йорты интернаты да катнашты. Сәләтле балалар мәктәбе һәм Саба гимназиясе дә бәйрәмнән бүләкләрсез кайтып китмәде. Саба районының финанс бюджет палатасы пешереп алып килгән бәлешләр бик тәмле булу өстенә үзенчәлекле һәм матур итеп тә бизәлгән иде. Буларның барысында үз күзләре белән күргән тамашачы мөгъҗиза бит бу дип шаккатып йөрде. Йөрибез, төшәбез, Аллага шөкер, бик күңелле бу бәйрәм. Бөтен кеше көтеп ала моны. Үзегез кабак үстерергә яратасызмы? Үстерәм. Электән үстерәм. Дөрес, теге артык зур булмый минем кабакларым. Үземә кирәкле бәлеш пешерергә кабакларны үстерәм. Бик яратам, пешерергә дә яратам, ашарга да яратам. Шушылай итеп менә кабак бәйрәмнәренә ел сайын мин төшәргә бик яратам. Монда бит инде мөгъҗиза, хикмәт, матурлыклар күреп менәсең, кирәкле тәмле әйберләрне аласың. Шул менә узган ел инде без оныкларым белән төшкән, менә алар хәзер юлда, дөрес кайтып җитмәделәр бу елга, былтыр төшкәник, бергә йөргәник, бик күңелле карточкаларга төштек. Шушылай итеп йөрибез, төшәбез, Аллага шөкер, бик күңелле бу бәйрәм. Бөтен кеше көтеп ала моны. Сәхнәдә буш тормады. Тамашачылар кабакка багышланган шигырьләр укыдылар. Агитбригадалар да тамашачыны сәхнә яныннан җибәрмәде. Бәйрәм җиңүчеләрне бүләкләү белән тәмамланды. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Чыгарылышны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Без исә сезнең белән алдагы минутларда җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Бергә калыйк.